Yaşauşu kişilerinin bir sedigen. Biz sizge nıqlı selametlik, көңіл көтеріңкілігі, һәм барлық изгі тілекләр дип, Владимир Владимирович Путин шундый котлау сезгә җибәрә иткәндә открыткасы. Рәхмәт. Озын тутырабыз кулыгызга. Мәскәүдән инде бу. Мәскәү хаты бу. Мәскәүдән җарар. Менә бит Кремльдән. Һәм беләм, килде бит инде. Монда да килде ул миңа. Монда иде дә бар. Мәскәүдән. Ansı soğuş gününe verilgen anın Zeki Epa. Bısı tuğan gününe jibergen. Рәхмәт. Җарар кызым, Зәки апа, район башлыгы ветеран совет исеменә сезгә күчтәнеч пакетлар да җибәрделәр. Улай менә күчәнәчәк дигән тога кылыйм әле. Элхамдүлиллаһи раббил галәмин. Галә нигъмәтел иман. Элхамдүлиллаһи раббил галәмин. Галә нигъмәтел ислам. Элхамдүлиллаһи раббил галәмин. Галә нигъмәтел Кур'ан. Elhamdülillahi Rabbil alemin cealena min ümmeti seyyidil mürselin ve neşkerehu golem ehline sevil ehli iman vel zekin. Allahu Ekber, Allahu Ekber.